Тышта алтын көз айының иң ямле мәле, әбиләр чуагы. Бар тирәк алтын су төсләргә әкренләп төренә. Ә басуларда, бакчаларда шәмле кызы ыш кайный. Күпме көч, тир түгеп үстергән игеннәребез, яшелчә җимешләребез мул уңыш белән сөендерә. Игенчеләребез кояшлы көннәрне уңай файдаланып, келәтләребезне алтын бәрабәренә тиң бөртекеләр белән тулыландыра. Ә инде традицион рәвештә иң тырыш, иң чырыш, иң уңган алдынгы комбайнчыларыбыз районыбызның күчмә вымпелына лаек була. Бу 5 көнлектә урак башланганнан бирле алдынгылыкны кулыннан ычкындырмаучы Илеш кооперативы уңганы Радик Нуриев янә күчмә вымпелга ия булды. Бу юлы аңа бүләкне район авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы орынбасары Марсель Файзуллин тантаналы рәвештә барып тапшырды. Районда безнең инде 105 комбайн бар, шулар арасында комбайнчылар арасында бит гүл хәзер бит инерган өчен көчле тора комбайннар, полиция, акрслар бит эшләйләр, доннар эшләй. Ну шу комбайннар арасында инде ул бүген үз бунгереннән 14300 центнерга якын арсак суктырып комбайннарның ярышы җитәкләй. Шу җоңай белән инде аны чын күңелдән тәбрик итәбез, аңа хезмәт уңышлары, саулык, сәламәтлек, семьясына, гаилә иминлеге, җан тынычлыгы, тән тазалыгы теләйбез. Шулай ук тәбрикләү сүзләрен акчалата бүләген кооператив рәисе Рамил Нуриев тапшырды. Нуриев Радик 14300 центнер ашлык суктырып алды бит. Былтырдан күрсәткечләре бик матур иде. Һәм Лукманов Шамил аннан бер 500 центнерга калышып бара. 15800 центнер ашлык суктырып алды бит инде. Кисенә дә уңышлар, эшләрендә уңышлар, семья бәхетләре, сәламәтлек телебез инде. Шуңа алда вакытта да менә шулай матур итеп, бергәләп эшләргә, уңышларны җыеп алырга һәм аның файдасын күрергә ясый инде. Район мәдәният йорты артистлары Лилия Галимуллина, Марат Насыров башкарган җырлар, Гыйльмулла Габдуллинның гармон моңнары басу батырына тагын да дәртләнеп эшләргә көч дәрт өстәде. Әйткәндәй, Илеш кооперативы уңганнарына бүген тел-теш тидерлек түгел. Алар урак чорында иң югары уңыш белән дә сөендерүчеләр һәм район хуҗалыклары арасында иң беренчеләрдән булып бөртекләрне урып җыюны төгәлләүчеләр дә. Киләчәктә дә алдынгылар сафында булырга язсын Илеш исемен горур йөртүче Илеш кооперативы эшчәннәре.